Зур абруйлы кешеләр белән кода булам дип шашты бит безнең әткәй. Закирның холыкы көннән-көн бозыла бара. Һәр көн диярлек аракы белән булаша. Кичә әткәйләрдән килгән актык самавырны закладка салам дип, башын юкка чыгарды. Эй, газиз әнкәем! Шушындый хурлыкларны күрер өчен үстердеңмени соң син кызыңны? Шунысына шатланам. Тиздән балам булачак. Кем туар икән? Ул булса да ярый, кыз булса да ярый. Тик бәхете, исәнлеге белән генә тусын. Әгәр дә ул булса, әгәр дә ул булса, Лотыф дип кушарга ярамас микән? Юк, юк, ярамас та, кирәкмәс тә. И, исеме табылыр иде әле. Әткәйләр белән киңәшербез, аларны исем кушу туена чакырырбыз. Шундый күңелле булыр, Алла бирса. И Ходаем, дөньямны онытып утырам икән ләбаса. Караңгы төшкәнче терлекләргә ашарга салып эчертеп керергә кирәк. Нихәл, улым, уяндыңмы? Әнкәй. Кара әле, Закир улым. Минем синең белән киңәшә торган бер сүзем бар иде. Нәрсә турында ул, әнкәй? Үзең беләсең, бүленгән көннән бирле апаларың безгә үпкәләп йөриләр бит. Үпкәләп йөрергә алар да үзләренең өлешләрен алдылар. Миңниса әткәйнең тамак туңына кадәр алып китте. Ярар, ярар, кем күпме нәрсә алганны исәпләп тормыйк, үткән эшкә салават. Әнә җизнәләрең бик ярлы, ничә тапкыр үтеп тә безгә туктамадылар. Хәерниса апаң бик борчыла, ди. Нишлик икән соң, әнкәй? Хәерниса апаң кеше аркылы әни безне бер-ике көнгә кунакка чакырсын, шуның белән ара рәтләнер и дип хәбәр салды. Чакырырга кирәк соң. Чакырырга кирәк шул. Үткән елда кызларымны мин кунак итә алмадым, быел да чакырмасам, адәмнән оят. Ләкин, әнкәй, бу чыгым ягына нишләрбез икән соң? Әй, чыгым ягы, монда шул ит ягы гына авыррак, улым. Мин Аллага тапшырып Гөлбануның кызыл башмагын сугымга булыр дип аерып ябып кердем әле. Үзебезгә дә сугымсыз, әллә нинди буш кебек. Гөлбану чәпчер инде. Чәпчеп җәһәннәмгә дә бара алмас. Үзең ир була бел. Тезгенне кыскарак тот, бик алай сикеренмәс. Алсыннар. Арысыннан эш калмас, әнкәй. Аның белән ничегрәк сөйләшергә кирәклекне беләм мин. Беләсең. Фу. Әнкәй. Нәрсә? Ой. Бер 21 генә тиен бир әле, әнкәй, ә? Эй, Алла, башың авыртамыни? Эй, бөтенләй чатный. Күз алдыннан йолдызлар оча. Эй, Алла. Башың авыртамыни соң? Чатный. Бирүен бирәм дә бик сансыз кылынма. Бер көнне дә балта күтәреп Алтыбай абзаңны суям дип йөргәнсең, мә. Мә. Йә инде, әнкәй. Мә инде, мә. Әнкәй бәгырем, әнкәй бәгырем. Синең өчен генә яшим бит мин бу фани дөньяда. Ай, төпчегем, бигрәк тә үземә куйганда каплаган. Йә инде, әнкәй. Әй, Алла Ходаем, әле тагы да кирәкми әле. Мә, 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 мә. Җүнле җөре. Закир. Ау. Ау. Әнкәй, нигә ул кызыл башмакны аер яптыгыз? Ой, Алла, япса ни? Нәрсә аңар хәлең бетеп керде? Юк, нигә кызыл башмакны аер яптыгыз дип кенә сорыйм ич. Әллә синнән рөхсәт сорарга кирәк идеме? Рөхсәт сорамагыз да. Минем белән киңәшергә була бит инде, әнкәй. Ай, кем соң син ул хәтле? Каян килгән табиян тансыгы? Иреңнең рөхсәте бармы? Бар, менә шуның белән эш бетте. Кара, әйтерсең үз баласын суялармыни? Соң үз балаң түгел дип, мал да кызганыч бит. Язга каршы башмак суялар ди микәнни? Һә, шулаймыни? Бүтән чакта Хәернисәттәй, Хәернисәттәй дип тәнтәйләнергә бик яратасың. Туеңда аның белән куш беләзекләр, йөзекләр алышкансың. Инде башмак суеп кунак итәргә булгач, Хәернисәттәй онытылдымы? Нишләп онытылсын? Кунакны башмаксыз да кунак итеп була бит инде. Туктале, син нәрсә, атлаган саен минем белән талашырга гына торасың, адәм актыгы? Нигә дип талашыйм ди? Әллә инде миңа сүз әйтергә дә ярамыймы? Ярамый! Башмакны суябыз! Көзге катык, мөш кашык киявем белән кызыма, язы катык, ярык кашык киленем белән улыма. Белдеңме? Менә кайнанаңа бер генә каршы сүз әйтеп кара әле. Син килгәннән бирле йортта бәрәкәт очты. Хәтта нигезебез корый башлады. Ялгышасың, әнкәй, бик ялгышасың. Фәсхи абый әйтмешли, йортыгыз черек нигезгә корылган булган шул сезнең. Шуңа күрә таркалды да ул. Ой, ләгънәт төшкән җир бит нәрсә сөйләгән була. Ичмаса үзенең кулыннан бер генә эш килсә. Үзе белми, кеше әйткәнне колагына элми. Синең бит пешергән икмәгеңне дә адәм түгел, эт тә ашамас. Эт ашамаса, син ашарсың. Синең ише котырганнарга ярый юк. Ә? Кем котырган? Кем котырган? Менә мин сиңа күрмәгәннәреңне күрсәтим әле. Закир, кер әле! Мин дә бит җан иясе. Өйдән килгән киҗеле ашъяулыгымны капчык иттем, аңа тешемне кысып түздем. Киҗеле шаршавыма кызларга карабодай тутырып җибәрдең, аңа да бер сүз әйтмәдем. Самавырының башы юкка чыкты. Инде хәзер менә актык башмагымны суярга итәсең. Ләгънәт төшкән җир бит. Тапкан бер сүз. Минем ул әйберем, минем бу әйберем. Синең ирең кайда? Аннан узып сүз сөйләргә ничек оялмыйсың син, мәшкәт анаң? Ул зутсыз саескан. Үзенең саесканлыгына бармый кая бара ди ул? Тапкан бер сүз, имеш саескан да саескан. Үзең кем соң ул хәтле? Үзеңнең Кәҗә Солтан кызы икәнлегеңне онытма! Төшкән башың беткере. Закир! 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 Нәрсә бар, әнкәй? Улым, коткар, килен мине үтерә, буа башлады. Шулаймыни? Юк, Закир! Нахакка рәнҗетәсез. Шулаймыни? Әле син минем газиз әнкәемә кул сала башладыңмы? Аллаһым каһәр Әле шулаймы? Газиз әнкәйгә? Ярар. Ярар. Газиз әнкәйгә кул саласың. Аллана, жюри, жюри! Аның сихере, аның тәрбия Әгәр итмәсәм, Аллаһның каһәре төшкән нәрсә. Закир, улым, әйдә әле, кызыл башмакка аерып кулак Әйдә, улым, әйдә. Җүлең булырмын. Болар нигә шаулаштылар соң? Ой, Гөлкәем, Фәүзия Гөлбану. җиңги. Нәрсә булды бәгырькәем? Фәүзия җиңги, су. Хәзер, хәзер алдырып, хәзер. Әй, Раббым. Эй, Ходаем. Ник мин бу хәтле бәхетсез булып яратылдым икән дөньяга? Шулдыр. Шул әрем тел Сабира аждаһадыр. Эй, киленкәем, без яшь чакта кайнатай мәрхүм исән иде, ул аны кыйный чыбыклый торды. Хәзер бит ул бәйдән ычкынган эткә әйләнде. Инәче кадәр генә дә гаебем юк. Нахакка рәнҗетәләр бит Фәүзия җиңги. Булмас, булмас, киленкәем, аерыл, аерыл. Старостага бар, муллага бар. Ирем кыйный, кайнанам кыйный диген. Эй, Фәүзия җиңги. Аларга барсаң да файдасы тимәс шул. Без хатын-кызларга шулай гомер буе газап чигәргә дикән микән ни соң? Эй, киленкәем, Син бит әле бер нәрсә дә белмисең. Синең теге чалыш муеның үзенең хәерчелеген белмичә, синең өстеңнән хатын алырга йөри ди бит. Шул гына җитмәгән иде. Минем Гөлбануның хатынлыгы аз, ул хатын була белми дип әйтә имеш ди. Мин ниләр ишетәм, өнемме, төшемме? Теге түбән оч үлгән солдатның хатыны яучының борынына сугып җибәргән. Багалмасы кебек хатыны бар, башта шуны туйдырсын, аннан соң икенче хатын алыр дип әйтеп әйткән ди. Балам булгач, Закир да акылга утырырмы дигән өметем бар иде. Болай булгач, бар да юкка чыкты. Булмас, булмас, киленкәем. Болар белән вакытсыз гүргә генә керерсең. Аерыл, аерыл. Әй, Фәүзия җиңги! Теге вакытта Закир исереп кайтып, бик каты кыйнагач, чыдый алмыйча әткәйләргә качкан идем. Үзебезнең авылның хәзрәтенә дә бардым. Соң ул ни диде? Бик озак үгетләп җибәрде. Ничек юмалаган була икән чалмалы гыйфрит? Ир баш, хатын муен, талак ир кулында. Ир аермаса, Алла да аера алмый, мулла да аера алмый. Хатыннар кол кебек ихтыярсыз затлар. Ирең никадәр генә җәберләсә дә, ул җәбердән саналмый. Иреңә итагатьле бул, дип җибәрде. Без хатыннарны яклый торган шәригать язылмагандыр инде, күрәсең. Шуннан, шуннан Закир базардан кайтышлый исерек килеш мине арбасына салып, кыйный-кыйный алып кайтты. Бичара әнкәйләр күз яшьләре белән җылап озатып калдылар. Әй, гөлкәем, А, җиңгәй кисәге, син дә монда икәнсең әле. Мин синең яныңа килмәдем. Гөлбануның хәлен белеп чыгыйм дип кердем. Эт иткәнсең бит бичараны. Фәүзия җиңги, чыга күрмә. Ул рәхимсез мине үтерергә дип кергән. Тик тор, урам себеркесе. Ал җанымны, Газраил, хәзер үк ал. Агарды тузалмаса. Чамалабрак, Гамзакир. Әйдә. Ят, Гөлбану. Ят. Тынычлан. Мин биредә чакта тырнак белән дә чирттермә. Син нәрсә? Үзеңнең килен чагыңны оныттыңмы? Бер дә онытмадым. Синең аждаһанаңны кабергә кергәч тә онытмам. Онытмасаң! Килеп Гөлбануны котыртып йөрмә. Кем котырта? Син үзең юньсезсең. Без яшь килен чакта кайнатай мәрхүм исән иде. Ул синең анаңны кыйный таяклый торды. Минем ирем дә синең кебек җебегән авыз түгел иде. Туктале. Ни биреп син миңа бәйләнәсең? Бәйләнми нишлим? Элек син җебегән идең. Хәзер муеның катты. Ләкин ул анаң ягына кыйшаеп чалыш муен булып кайтты. Беләсең килсә. Туктыйсыңмы син, юкмы? Юкса мин сине җиңгәй дип тормам, бер генә бирермен. Биргән ди Тында бирмени. тартмассың. Алтынбай абыйның чакыртып, муеныңны икенче якка кыйшайтканны көтәсеңмени? Туктыйсыңмы син, юкмы, Алланың каһәре Син суккан нәрсә нәрсә? миңа тискәре дуңгыз кебек карыйсың, а? Фәүзия җиңги! Нәрсә? Фәүзия Нәрсә, җиңги! гөлкәем? Нәрсә? Хәлем бик авырайды. Тыным кысыла. Мине бакчага алып чык әле. Әйдә. Әйдә, гөлкәем. Әйдә. Бу кыланышларының җәзасын бер күрерсең күрүен. Хәерсез.